И Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан. Дустым, сине Татарстаныбыз мәркәзе булган Казанда сәламләвебезгә шиксез шатбыз. Бүген безнең белән башкалабызның иң сада, хатирәле урыннарына күз салырбыз. Казаныбызның тарихына күз салыйк. Иң борынгы Казан ханлыгы. Бай, дахи, нурлы. Ханбикәбез Сөембикә, горур, шыңлы. Каһарманнар рухы данлы, җырлы. Казаныбыз, борынгысы, бүгенгесе, күңел аша, безнең аша, хәерлесе. Бу шәһәр тормышымда кайната, шакый уята шәйни һәм ята, Казанның тәгәре теләккә. Хөррият, иреккә омтылган саф йөрәк, китапка язылган һәрбер сүз, һәр хәреф тарихи бер яткәр. Бүгенге көндә әлеге бина зур китапханә. Безнең каршыбызда тарихи манзара ачыла. Бу татар теленең язу тарихы. Иң борынгысы төрки рун язуы. 922 елда ислам дине кабул ителгәннән соң гарәп язуы кулланыла башлый. 1927 елдан латин язуы кулланылышка керә. 1939 елдан кирилл язуы кулланыла. Моңа да карамастан татар халкының бай мәдәни мирасы бар. Театр яктылыкка, нурга илтә. Казан ул бөекләр каласы. Мәдәниятны алга илткән кыюлар капкасы. Киң ачсаң күрерсең татарның зыялы театр дөньясын. Гасырлар, дәверләр халәтен чагылдырган милли моң. Меңләгән күңелләр аша үткән моң. Татар моңы. Нурлы Казан, моңга тулы. Башкалабызда бөек композиторлар һәм җырчыларга куелган һәйкәлләргә күз салыйк. Салих Сәйдәшев, Рөстәм Яхин, Сара Садыкова, Илһам Шакиров, Әлфия Авзалова. Милләтегезгә гыйлем һәм мәгърифәт таратыгыз. Ризаетдин Фәхретдин сүзләре. Илнең иң югары уку йортларыннан берсе, Казан университеты. Бүген Казан мөмкинлекләр каласы. Үсә, чәчәк ата калабыз. Туган телне кыйблабыз итеп, горур басып, туган телле яшьләр киләчәккә атлап барабыз. Китмә Казаннан.